көндә дөньяда үсүче һәм камилләшә баручы базар табу авыр. Бигрәк компакт диск, аудио CD, CD-ROM, DVD, видео CD үзләрен бүтән төр информацияны саклаучы һәм йөртүчеләр арасында технологик язу һәм саклау ягыннан күпкә өстен. Әлеге дисклар һичшиксез киләчәккә зур адым. Әгәр сез бу адымны ясарга теләсәгез, без сезнең партнерыгыз. Барс Медиа компаниясе компакт дискларны күбәйтү өчен яңа заманча җиһазлар куллана һәм аның продукциясе тулысынча автоматик контроль системасы аша үтә. Безнең компания тарафыннан тәкъдим ителгән югары сыйфатлы, һәркем сатып алырга мөмкин булган продукция һәрберегезне канәгатьләндерер. Иң катгый сатып алучы таләпләренә дә җавап бирер. Барс Медиа компаниясе компакт дисклар, аудио һәм видео кассеталарда Дәлил Шарафетдиновның зур юлларга чыктым дип исемләнгән яңа альбомын тәкъдим итә. Генераль спонсоры GSM Santel. Альбомны Барс Медиа фирма кибетләреннән сорагыз. Сөйгәнегезгә бүләк, Барс Медиа компаниясе исемеңне язган идем дигән яңа җыентыкны аудиода һәм видеода тәкъдим итә. Барс Медиа компаниясе тәкъдим итә. Күрәсегез киләме? Мунча ташы театрының 18 яшь дип исемләнгән яңа көлкеле тамашасын видеода карагыз. Генераль спонсор Вера Тур туристлык фирмасы. Фирма кибетләреннән сорагыз. Барс Медиа компаниясе Зайнаб Фархетдинованың аудио һәм видео тасмада компакт дискта «Эх дөньясы» дип исемләнгән альбомын тәкъдим итә. Һәрбер видео кассетада сюрприз. Генераль спонсор GSM Santel. Музыкаль фирма кибетләреннән сорагыз. Килә бары бәхетле булыр өчен, шул бәхетне табар өчен кызганмый барлык көчен. Тормыш булгач була инде шатлыгы кайгысы да, сөеп сөенү хисләре аерылу тойгысы да. Исән бул, узак яшә дустым, гөл гөлләш сөйкемле бул. Елмаю сөю һәм исәнлек бәхеткә нигез бит ул. Исән бул, узак яшә дустым, гөл гөлләш сөйкемле бул. Елмаю сөю һәм исәнлек бәхеткә нигез бит ул. Туган көндә, яңа елда, туйда, һәр бәйрәмдә дә иң яхшы теләкләр генә телибез һәр көнгә дә. Алда чиста яңа гасыр, чиста булсын теләкләр, 2000нче елда да бергә типсен йөрәкләр. Исән бул, узак яшә дустым, гөл гөлләш сөйкемле бул. Елмаю сөю һәм исәнлек бәхеткә нигез бит ул. Исән бул, узак яшә дустым, гөл гөлләш сөйкемле бул. Елмаю сөю һәм исәнлек бәхеткә нигез бит ул. Узак яшә дустым, гөл гөлләш сөйкемле бул. Елмаю сөю һәм исәнлек бәхеткә нигез бит ул. Исән бул, узак яшә дустым, гөл гөлләш сөйкемле бул. Елмаю сөю һәм исәнлек бәхеткә нигез бит ул. Елмаю сөю һәм исәнлек бәхеткә нигез бит ул.
Бәхеткә нигез бит ул, бәхеткә нигез бит ул. Hayırlı iş kadar dostlar, исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларым. Ходай насип иткәч, 2000 елларда да сезнең белән күрешергә, сезнең алдыгызга басып җырларга насип булды. Һәм һәр вакыттагыча мин сезнең каршыгызда бүген җырлап, басып, җырлый алуыма шиксез шатмын һәм шуның белән һәр вакыттагыча шиксез бәхетлемен. Халкыбызның данлыклы җырларының берсе Олы юлның тузаны.
Рахмат, достар, бик зур рахмат. Менимчә, халык җырларында матуррак итеп җыр язып булмастыр кебек. Үзеңә таныш җырны ишеткәч, ул бит үзеңнең бер якын достыңны, танышыңны күргән кебек җанга, күңелгә рәхәт булып китә шулай бит. Әмма шулай булса да, достар, хәзер тагын бер яңа җырымны тәкъдим итәм. Бездә инде агачлар, чәчәкләр темасы бик популяр тема татар эстрадасында. Һәм хәтерләсәгез, минем әле бөтенләй үк искереп бетмәгән бер җырым бар иде. Пар алма дигән. Менә бу җыр нәкъ шушы пар алманы искә төшерә торган җыр булыр. Ул нәкъ шулай дип атала да, достар. Бары тик алмага түгел, алмагач була инде. Резидә Вәлиева шигыренә язган яңа җырларының берсе сезгә пар алмагачлар. Parlaşkan gözümüzde Bəxtimizin bir bilgisi Bulurdu özümüzge Paralmağa şəşək ata Yemli yazlar ilkinde Parla bula bəxtləri Kilsə ikən hər kimdə Kim uylağan bəxtimiz Şulay diz sular diye Olmağaç ömründən də Kıskara bular diye Paralmağa şəşək ata Yemli yazlar irkimdə Parla bular bəxtləri Kilsə ikən hər kimdə İndi hər yaz olmağaçlar Şaulap şəşək atalar Yürekdəki yaralarını Hər yazını yanardalar Paralmağa şəşək ata Yemli yazlar ilkində Parla bula bəxtləri Kilsə ikən hər kimdə Paralmağa şəşək ata Yemli yazlar ilkində Parla bula bəxtləri Kilsə ikən hər kimdə Parla bula bəxtləri Kilsə ikən hər kimdə Kilsə ikən hər kimdə Kilsə ikən hər kimdə Рәхмәт, достар, бик зур рәхмәт. Лилия Халимова дигән яңа шагыйрә шигыренә язган җырым. Сүрәтең миңа җибәр. İstemene yol üstün
dip yazar idim kuplarga Urma güllarda yürüldün sen benim köngülüme Dik yaratıp bağar idim yok bitsin vatingelem Barar idim sağırğanda suretinde yok senin Dik yaratıp bağar idim yok bitsin vatingelem Barar idim sağırğanda suretinde yok senin Seriydim şeşlerini taratıp Ullen bulup seriydim yürgen yoluna yatıp Kuskeylerin bilmeşin muhtaratları nur siber Bik yaratıp parar idim suretin bin aciber Kuskeylerin bilmeşin muhtaratları nur siber Bik yaratıp parar idim suretin bin aciber Yazarmandık kulluğuma aladım kalem İsen gene bul bağırım Jır aşağı yollayım serem Senin koptağı jırlarım Mıntarattırmın siber Bik yaratıp parar idim Suretin bin aciber Senin koptağı jırlarım Mıntarattırmın siber Bik yaratıp parar idim Suretin bin aciber Suretin bin aciber Kuskeylerin binlemeşin Muhtarattır musiber Bik yaratıp parar idim Suretin bin aciber Bik yaratıp parar idim Suretin bin aciber Suretin bin aciber Suretin bin aciber Hürmetli dostlar, bugün sizde konakta Tatar estradasının yana yıldızı Beşire Nasırova.
hürmetli kazanlar isensiz. Hazır özümün yaratkan kompozitorunun tam bir jırın jırlap öterge oyladım. Abağa şeşere, Ahad Gafar şıgırı.
bulsa da kadirlem İske alırsın sinde mine Eligine kişegine yirken Biz bekeklik var idik Bugün mene kuşlaşabız inde Bar tanışlar kebek Eligine kişegine yirken Biz bekeklik var idik Bugün mene kuşlaşabız inde Bar tanışlar kebek Sağ bul birinci mehabbetim Hoş indi minim nazlı payım Zgerener indi uzaklarım Sine iske algan sayın Eligine kişegine yirken Biz bekeklik var idik Bugün mene kuşlaşabız inde Bar tanışlar kebek Kelime zinhar uç saklama Tükmerem kaynar yaşlarım Kişegidey belki ömür boyu Bar sine siyip yaşarım Eligine kişegine yirken Biz bekeklik var idik Bugün mene kuşlaşabız inde Bar tanışlar kebek Eligine kişegine
bastın kişilerge Yalğız aymam suaq bilgisi Şuna mıdınga yok nişlerge Mında da bizde kurtulgana Yüzedir yalğızı köklerde Dağda üzülüp salınan Seygelim seni şitlerde Manda da bizde kurtulgana Yüzelir yalğızı köklerde Dağda üzülüp salınan Seygelim seni şitlerde Yüze yalğız ay armışa Bulutlar tumanın orallar Nefsinde yol yüzün aşağıda Yalmaya yürek ne yaralar Manda da bizi de kurtulgana Yüzedir yalğızı göklerde Dağda üzülüp salınan Seygelim seni şitlerde Manda da bizde kurtulganay Yüzelir yalğızı göklerde Dağda üzülüp salınan Seygelim seni şitlerde Gümüş su tenkede Yalğız ay şayqala dengizde Işınıp talpınğan canımda Yaşiksen sinigine Manda da bizde kurtulganay Yüzelir yalğızı köklerde Dağda üzülüp salınan Seygelim seni şitlerde Manda da bizde kurtulganay Yüzelir yalğızı köklerde Dağda üzülüp salınan Seygelim seni şitlerde Dağda üzülüp salınan Seygelim seni şitlerde Seygelim seni şitlerde Seygelim seni şitlerde
sapı yalgını Baratik bir sırau paraşında Yalgışı vangalle haqlama Keşke sözü yüreğine kırsa Yaxşı bilen yaman güreşe Seyu bilen gazan birge yaşay Benim suyular yanaşa Keşke sözü yüreğine kırsa Yaxşı bilen yaman güreşe Seyu bilen gazan birge yaşay Benim suyular yanaşa Etmişsin Ayakta sasipken yüzen bilen Göz aldımdan minem gitmişsin Keşke sözü yüreğine kırsa Yaxşı bilen yaman güreşe Seyu bilen gazan birge yaşay Benim suyular yanaşa Urab aldasıman Sina birgen vaqda sözümde Yok ışanma minim yalgız şuğa Min yaradan barı üzengine Keşke sözü yüreğine kırsa Yaxşı bilen yaman güreşe Seyu bilen gazan birge yaşay Benim suyular yanaşa Keşke sözü yüreğine kırsa Yaxşı bilen yaman güreşe Seyu bilen gazap birge yaşay Benim suyular yanaşa Seyu bilen gazap birge yaşay Benim suyular yanaşa Benim suyular yanaşa Benim suyular yanaşa Рәхмәт достар, бик зур рәхмәт. Әле генә сез карап киттегез яңадан узган еллардагы программаларда кебек. Яңадан бер вокаль хореографик композиция. Хәтерләсәгез, узган программаларда икесендә дә электән булды композицияләр. Беренчесе, хәтерләсәгез, көзге моң дип аталган иде. Шундый яңа бер җыр Марс Хафизов шигыренә булгач булсын икән мәхәббәт. Сагындырды безне адаштырган Кышның салкын бураннары Сагындырды безне якын айткан Язның сую ташкыннары Булгач булсын икән мәхәббәтең Сагындырып саташтырсын Булгач булсын икән мәхәббәтең Анаштырып кавыштырсын Булгач булсын икән мәхәббәтең
sataştırsın. Sağındırdı bizni kavuşturgan Jeynin жылы kişileri de Sağındırdı bizni sayıştırgan Gözünün aşı jilleri de Bulgaç bulsun ikken mehtabetin Sağındırıp sataştırsın Bulgaç bulsun ikken mehtabetin Anaştırıp kavuştursun. Sağındırdı bizni yakın aytkan Yıllar bilen yıllar arası Sağındırmaz idi eğer bulsa Hıyanetli seyo yarası Bulgaç bulsun ikken mehtabetin Sağındırıp sataştırsın Bulgaç bulsun ikken mehtabetin Anaştırıp kavuştursun. Bulgaç bulsun ikken mehtabetin Sağındırıp sataştırsın Bulgaç bulsun ikken mehtabetin Anaştırıp kavuştursun Bulgaç bulsun ikken mehtabetin Anaştırıp kavuştursun Anaştırıp kavuştursun Anaştırsın kavuştursun. Rahmat dostlar, bek zo'r rahmat. Rahmat менә нәкъ шушы матур шешекләр кебек. Бер дә калдырасы килми, менә узган елларда язган җырларында җырламыйча. Әмма аларны җырлап бетерлек түгел, аңа бер генә ике генә концерт җитмәс иде. Шуңа күрә достар, без хәзер сезгә яңадан менә узган программалардан, соңгы ике программадан сез яратып калган дип санаган җырларыбызны яңадан җырлап китәбез. Попурри итеп менә шушы чәчәк бәйләмнәре кебек җыр бәйләмнәрен яңадан тәкъдим итәм. Тыңлагыз. Яңадан абага рәхмәт кафар шигыренә Абагадай серле синең мәхәббәтең Кайчан чәчәк аттар белмәссең Үзгәләнеп сине чакырсам да ишетмәссең инде килмәссең Абагалар юкка бәхет сорамас Индигендә матур чәчәк атса да Син ашыкма мине югалтырга Юлларыңда өелеп калдың ятса да Син ашыкма мине югалтырга Юлларыңда өелеп калдың ятса да Юлларыңда өелеп калдың ятса да Юлларыңда өелеп калдың ятса да Yollarında eğer aldın yatsa da Yüreğimin uçlarıma Yamarlap düzen indi Oylarını, gözler
gözlerinden Uqıysın sizem indi Vakudun bak gerek mi Sin başkanın bakıttın Paylarda yerdin ordaşın Sığınlığın akıbetin Vakudun bak gerek mi Sin başkanın bakıttın Paylarda yerdin ordaşın Sığınlığın akıbetin Paylarda yerdin ordaşın Sığınlığın akıbetin Sığınlığın akıbetin Sığınlığın akıbetin Sinden gitken günlerini göz yaşlarım gitmedi Gözler ötüp yazılar jitken yürek şuna sizmedi Alemin sağlıklam sile sonra sin sağlanırsın Haydar ötken günlerini deyip Hudaya yalınırsın Alemin sağlıklam sile Haydar ötken günlerini deyip Hudayıma yalınırsın Haydar ötken günlerini deyip Hudayıma yalınırsın Hudayıma yalınırsın Hudayıma Tarsın diysek bu elin tapşırı dostum sadaka Bu izge iş izge gamel evveli seni galekka Sadaka, sadaka, sadaka canla dava Sadaka birgen kullarına Huday rahmeti yava Sadaka, sadaka, sadaka canla dava Sadaka birgen kullarına Huday rahmeti yava Sadaka, sadaka, sadaka canla Sadaka birgen kullarına Huday rahmeti yava Sadaka birgen kullarına Huday rahmeti yava Sadaka birgen kullarına Huday rahmeti yava Huday rahmeti yava Şeşevatta parılığın Kuktaninde könülüm size Eytirsildin barsıman Ağı dilde iki sal Birsi koyun birsi dal Ağı dilde iki sal Birsi koyun birsi dal Sağlanğanda hu gelirsin Eytirsildin eytir kal Sağlanğanda hu gelirsin Eytirsildin eytir kal Eytirsildin eytir kal Eytirsildin eytir kal Eytirsildin eytir kal Bizim korkak ketken dostlar. Başarıya kadar qo'shiqlarni olib kirib ketdi bo'g'aydi. Rahmat do'stlar, bek zo'r rahmat. Konsertimizning shu aytib mana naq jartisi bitdi. Do'stlar, mana haligina jilab o'tgan ko'pkorilar orasida mening sadaqa degan jirim bo'ldi. Albatta bu jirni siz ko'pingiz mening boshqarda tugul, mening qizim boshqaruvida yaxshi bilasizlar, shulay. Siz nishib qaraysiz, bugungi konsertda men qizimni yangadan
сезнең яныңызга чыгарып җырлатсам. Рәхмәт дуслар, рәхмәт. Менә сез дә күрерсез. Кыз бала бит инде ул әкренгә үсеп килә. Инде минем куп җитәләр. Бала мин узып китте инде. Кыз да менә узып килеп җитә, күрерсез хәзер чыккач. Мин аңа яңадан бу программага да яңа бер җыр язып бирдем һәм ул аны сезгә рәхәтләнеп, теләп башкарыр. Сезне каршылай яңадан минем кызым Зилә Хәйретдинова. Әнә ул. Чәчәк. Дуслар, хәзер сезгә Зилә башкаруында яңа җырлаган берсе. Менә шигыремнең, шушы җырның шигырь авторын фамилиясын оныттым. Бу апа мине кичерер дип уйлыйм. Ханария апа язган шигырь, язган яңа җырым Әнкәемнең туган көне. Зилә Хәйретдинова бүтән шешен алышып китте. Менә әнисенә багышлап язган җыры белән. Кызым, тагын бер башы инде, әни белән бергә әйдәгез. Менә. Әни белән бергә шаккашып үрүштән әнисенең күңелләре булды. Бу аңа сюрприз булды, дуслар.
Рахмат, бик зур рахмат. Достар, безнең инде тамашачылар, җыр тыңлаучылар, өметсез шайтан дигән без сезнең белән Ходай Тәгаләнең яраткан бәндәләре һәм без дә өметгөл булырга тиеш. Нәкъ менә шушы турыда җырыбыз да Нариман Камал шигыренә юк үзмә өметен. Әллә ни уйлама, хатларда юллама, көтәм мин тик синең килүен. Күңелдә якты хис, көтәмен иртә кич, сагындым елмаеп көлүен. Юк үзмә өметен, мин синең бәхетең, соң димә әлегә соң түгел. Күңелем түрендә, хыялым күгендә, иң якты йолдызым син бүген. Юк үзмә өметен, мин синең бәхетең, соң димә әлегә соң түгел. Күңелем түрендә, хыялым күгендә, иң якты йолдызым син бүген. Ышанып бетмисең, мәхәббәт юк дисең, сөю ул дисең тик хыялда. Яну бар, көю бар, настулы сөю бар, булганда без әле дөньяда. Юк үзмә өметең, сез минем бәхетем, соң димә әлегә соң түгел. Күңелем түрендә, хыялым күгендә, иң якты йолдызлар сез бүген. Юк үзмә өметең, сез минем бәхетем, соң димә әлегә соң түгел. Күңелем түрендә, хыялым күгендә, иң якты йолдызлар сез бүген. Бакчада үрмәгел, кояшка үрләгел, җылысын яктысын тойганга. Гөлләрдәй үрелеп, назларга төренеп, яшәрмен бары сез булганда. Юк үзмә өметең, сез минем бәхетем, соң димә әлегә соң түгел. Күңелем түрендә, хыялым күгендә, иң якты йолдызым сез бүген. Юк үзмә өметең, сез минем бәхетем, соң димә әлегә соң түгел. Күңелем түрендә, хыялым күгендә, иң якты йолдызлар сез бүген. Күңелем түрендә, хыялым күгендә, иң якты йолдызлар сез бүген. Иң якты йолдызлар сез бүген. Иң якты йолдызлар сез бүген. Зөфәр Хәйретдинов. Менә дуслар, яшь вакытта бит инде хатын-кызлар Барби курчагы шикелле гаҗәеп дәрәҗәдә гүзәл булалар, шулай бит. Аларның билләре дә шәп-шәбире кебек нечкә генә була. Аларның имеләре дә Антонов калмасы кебек каты булып тырпаеп тора. Хатын-кызны бит аны ЗАГС аша постоянный эксплуатациягә тапшыргач кына, кияүгә чыгып 1-2 ел үткәч кенә, безнең халык бит дуслар әйбәт ашарга ярата, шулай бит, бай яши, шулай бит. Ныклап ашый әйбәтләп. 1-2 ел үткәч инде
Билләр чүпрә кебек күпрә. Антонов калмасы йомшап, асқа таба тәгәри башлый. Әбит 17 белән 22 яш арасында аларның кирпекләре, кашлары, күзләре, иреннәренең тәмлелекләре ужас. Аның белән шуны сагынып көтеп аласың. Ул инде бер ярты сәгатькә генә соңга калып килеп баскан була синең каршыңа. Син дивана кеше шикелле күккә карап, йолдызларга карап, тудым-судым җырлап йөргән буласың инде. Көктә йолдызлар кабына, күңел сине гел сагына, күрәр өчен йөрәк ашкына. Килеп җитә көткән минут, тулган айдай матур булып, син чыгасың минем каршыма. Менә шуннан соң, бөтенләй тәкатең беткәннән соң, тормышның алдын-артын ойламыйча тотасың да өйләнәсең. Тормышның алдын-артын ойларга кирәк иде, җәмәгать. Димәк, син мәктәптә икелегә укансың. Менә мин үзем мәктәптә әйбәт укыдым. Аллага шөкер, эшлегә. Шуңа күрә мин исәп-хисапны беләм әзрәк. Ышанмасагыз, әйдәгез бергәләп исәпләп карыйк, җәмәгать. Менә мәсәлән, сезнең оклад 700 сум иеме. Эшкә барып кайту бер транспорт белән аена иң киме 100 тәңкә. Обед ашасаң плюс 400 тәңкә. Тәмәке тартсаң плюс 200 тәңкә. Шулай бит, дусларым? Гаиләгә нәрсә кала? Шиш с маслом кала. Шулай булгач, сиңа вообще өйләнергә ярамый. Син дивана өйләнәсең. Менә шуннан соң башлана инде тормыш, анасы нормыш дигән. Многосерийный татарско-бразильский сериал. Аның башы бар, ахыры юк. Ярыла үзеңнең торырга айрым квартираң булса, ул вакытта тормышның җайланып китү ихтималы бар. Әгәр син авыл малае булып, төшчыга йортка кирсәң, ул вакытта сиңа крышка. Төшче бит ул шипучка. Төзеп тора да, кызына кертмәп кенә җиткерә башлый. Әйттем мин сиңа, кызым, үз эшләрең беткәнемени? Ана синең белән бергә уккан малайлар, бөтенесе бизнесмен, акчаны сугалар гына, синең бу имгәгеңнән нимә генә, үз эшләгән үзенә җитмәй. Хатының да мискин, төзеп тора да сиңа әйтә башлый инде. Бигрәк пешмәгән булып чыктың инде. Әни дөрес әйткән икән. Сиңа кияүгә чыгып ялгыштым. Ана күршеләрдән үрнәк алышмасам, иномаркада йөриләр, үзләре генә 3 бүлмәле квартирада яшиләр, коттедж төзеп бетерделәр. Мен әйтәм, нәрсә сөйлисең инде син? Иномаркаларын уттыртып яндырдылар. Коттеджларын мафия тартып алды, түләнмәгән бурыч өчен. Син үзеңне күрше белән чагыштырма, яме? Күрше ул коттеджында салыр, машинасында алыр, син беләсеңме кем? Пешмәгән мәмлә. Менә шуннан соң инде синең өчен бүтән йолдызлар кабынмый башлый. Таң атмый да кеш булмый. Күңелем шатлык белән тулымый. Нурлар уйнамый тирә-ягымда. Мин иркәм сине көтмим, көтә-көтә зарыгы бетмим, гөл чәчәкле бакча янында. Гөлгә тиңләмим гөлшиңә, йолдыз димим ул да сүнә. Бар нәрсәдән бәгърем зәһәр син. Якын күрми сине күңел, сине сөю мөмкин түгел. Яшәү көчен минем аласың.
Менә шуннан соң, дуслар, әз-мәз генә эшкәли башлыйсың. Үзең кебек сала торган бәхетсез дуслар табыла. Алар хәзер 90% Аллага шөкер. Сине сыйлаган булалар, акыллы киңәшләр бирәләр салган баштан, ләкин ул киңәшләр, дуслар, аяк баштан бер тиңгә дә ярамый, әлбәттә. Син дә акчалгач аларны сыйлаган буласың, үзең дә иңе әйбәтләп кенә кайфләнеп кайтып керәсең. Хатының инде көтеп тора, акча алып кайтабы дип әз булса да. Кайтып керәсең бер заман. Акча сорама, танығынан күзіме қара хатын, көзләрдән дә күреп бола, кісәдә шешә барын. Явыз хатын бітірілі, һәм шайқала кухняда, юан уқлау күтәрілі, хатынымның қолында. Башыңа бір-екі мәртебе юан уқлау түшкәннән соң бітті. Мөхәббәтнең ізі де қалмай. Хатының сиңа аждаһа булып күренә башлый. Синең сары кашларың, синең шәпи күзләрең, синең ягымсыз сүзләрең, яна синең йөзләрең. Мин сине яратмыйм, яратмыйм, яратмыйм. Мин сине барыбер үземә каратмыйм. Шушы хәлләрдән соң хатыныңнан бер 15 мәртәбә ямсызрак берәр хатын-кыз синең белән ягымлы гына итеп, матур гына итеп елмаеп сөйләшсә, дөньяда аннан да гүзәл хатын-кыз юк кебек тоела башлый сиңа. Әгәр инде сине өенә алып кайтып кунак итсә, бер ярты куяп, момент гашыйк буласың. Шулай итеп синең любовницаң барлыкка килә, хәерче булсаң да. Хәзер инде хатыныңа җырлыйсы җырларны любовницаңа җырлыйсың. Бер яртыны салып алганнан соң бер үзең. Кирпекләрең синең нигә рәҗәй булган? Күзләреңдә рәҗәй булмагач, бу йөрәккә нигә утлар яктың? Күмерендә үзең янмагач. Дуслар карый миңа жәлләп кенә, белгән кебек мине моямына. Кем теләми рәҗәй мәткә белән, бір-ике айга бергә булана. Бер рәхмәт, бер рәхмәт. Хөрмәтле туганнар, бүген сездә кунакта татар эстрадасының яшь йолдызлары, кардәшләр төркеме. Азат Гыйлметдинов, Рөстәм Әхмәтгараев. Кардәшләр! Сезгә кыңгырт күзләр, багышлана сүзләр, гашыйк булдым тәүге күрүдән. Сезгә кыңгырт күзләр, багышлана сүзләр, гашыйк булдым тәүге күрүдән. Сезне эзләп сөйдем, югалтымда көйдем, бары сагыш сезне сөюдән. Сезне эзләп сөйдем, югалтымда көйдем, бары сагыш сезне сөюдән. Сезгә кыңгырт күзләр, җырлана бу сүзләр, мин әле дә сезгә табынам. Сезгә кыңгырт күзләр, җырлана бу сүзләр,
әле дә сезгә табынамын суланган чакта. Уйлар сезнең хакта, кыңгыр күзләр сезне сагынамын суланган чакта. Уйлар сезнең хакта, кыңгыр күзләр сезне сагынам. Кыңгыр күзләр, йөрәктән бу сүзләр, язмыштан узмыш юк түгелме? Сезгә кыңгыр күзләр, йөрәктән бу сүзләр, язмыштан узмыш юк түгелме? Гомер бик тиз үтә, сездән сәлам көтәм, шулай мин юатам үземне. Гомер бик тиз үтә, сездән сәлам көтәм, шулай мин юатам үземне. Моңсуланган чакта, уйлар сезнең хакта, кыңгыр күзләр сезне сагынам. Моңсуланган чакта, уйлар сезнең хакта, кыңгыр күзләр сезне сагынам. Biz рәхмәт дуслар. Хәзер яңгырачак җырыбыз Сония Әхмәтҗанова сүзләренә күрше кызы. Күңелемнең түренә үтәрсең дип, япа-ялгыз төннәремне йокысыз итәрсең дип, япа-ялгыз төннәремне йокысыз итәрсең дип. Hey, күрше кызы чибәрәм, син дип тибә йөрәгем, күптән күзем төшкән сиңа, белми генә йөргәнмен. Күрше кызы чибәрәм, син дип тибә йөрәгем, күптән күзем төшкән сиңа, белми генә йөргәнмен. Ялан тәпи чабып йөргән балачак үткән икән, төрле сөюләрдә янар чак җиткән икән, төрле сөюләрдә янар чак җиткән икән. Hey, күрше кызы чибәрәм, син дип тибә йөрәгем, күптән күзем төшкән сиңа, белми генә йөргәнмен. Күрше кызы чибәрәм, син дип тибә йөрәгем, күптән күзем төшкән сиңа, белми генә йөргәнмен. Байлы кичтә тәрәзәң читәм әле, белми йөрмә серләремне яшермим әйтәм әле, белми йөрмә серләремне яшермим әйтәм әле. Hey, күрше кызы чибәрәм, син дип тибә йөрәгем, күптән күзем төшкән сиңа, белми генә йөргәнмен. Күрше кызы чибәрәм, син дип тибә йөрәгем, күптән күзем төшкән сиңа, белми генә йөргәнмен. Күптән күзем төшкән сиңа, белми генә йөргәнмен. Күрше кызы чибәрәм, син дип тибә йөрәгем. Күптән күзем төшкән сиңа, белми генә йөргәнмен. Күптән күзем төшкән
düşkəni sına bilməyinə yürgənmən bilməyinə yürgənmən bilməyinə yürgənmən Kardeşler, Azat Gülmeddinov, Rüstem Ahmet Garayev, kardeşler. Татарстанның ат қазанған артисті, татар эстрадасының қабатланмас яқты йылдызы Zafer Hayreddinov. Түгел сиңа гашык булып йөрәгеңә ишек кагучы Чәчең сыйпап назлап яратамын диеп күзләреңә сөеп багучы Мәхәббәтнең тайгак сукмагына егыламам дип кергән идем мин Тик беренче түгел соңгысы да Нигә соңга калып килдем мин Мәхәббәтнең тайгак сукмагына егыламам дип кергән идем мин Тик беренче түгел соңгысы да Нигә соңга калып килдем мин Синең өчен әйе мин беренче түгел Кемгә шулай кирәк булгандыр Бәлкем сиңа шулай йөрәгең кушкандыр Бәлкем миңа шулай язгандыр Мәхәббәтнең тайгак сукмагына егыламам дип кергән идем мин Тик беренче түгел соңгысы да Нигә соңга калып килдем мин Синең өчен бәлки мин соңгысы булмам Яннарыңа тагын килерләр Матур сүзләр әйтеп, күп вәгъдәләр биреп Чәчәкләрдә бүләк итәрләр Мәхәббәтнең тайгак сукмагына егыламам дип кергән идем мин Тик беренче түгел соңгысы да Нигә соңга калып килдем мин Мәхәббәтнең тайгак сукмагына егыламам дип кергән идем мин Тик беренче түгел соңгысы да Нигә соңга калып килдем мин Тик беренче түгел соңгысы да Нигә соңга калып килдем мин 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 Рәхмәт. Әлеге дә баягы шул Түбән Кама шәһәрендә яшәүче Марс Хафизов шигыренә язылган тагы бер яңа җырым булыр. Ходай сине миңа саклаган.
uçuratını Mehabetten yürek yanasın Yuvarga yok köbük sularda Yangan yüreğimin yarasın Sınlanmagan iken mehabetin Yaşında alev atmagan Tatlı yazmış bulup düşke girdin Huday seni mina saklagan Sınlanmagan iken mehabetin Yaşında alev atmagan Tatlı yazmış bulup düşke girdin Huday seni mina saklagan Yüreğine yana ala Yandırasım ile üzemni Sen beni gidip üzülüp etken İşitesim ile sözenni Sınlamagan iken mehabetin Yaşımda alev atmagan Tatlı yazmış bulup düşke girdin Huday seni mina saklagan Mehabetten tuğan yaralarını Mehabetten kirek yuvarlar Siyem sine digen süzülerine Küge saldım indi jırlarga Sınlamagan iken mehabetin Yaşında alev atmagan Tatlı yazmış bulup düşke girdin Huday seni mina saklagan Sınlanmagan iken mehabetin Yaşımda alev atmagan Tatlı yazmış bulup düşke girdin Huday seni mina saklagan Tatlı yazmış bulup düşke girdin Huday seni mina saklagan Huday seni mina saklagan Huday seni mina saklagan Kullarıma kabat darımın aldım Kullarıma kabat darımın aldım Kütmegende uyumamağında Nişik bulay gilip çıktı ele Nişe yıllar uyunamaganға Uynauları ille kıyındırla Uynamasqa mümkün tügeldir İlne nişek küyüsüz aldırasın Uynik əle uynik bugün bir Yaşlıktaki dertli yarısı kiler Nişik itip əli unutulur Əllenildi gamsiz tanılır bastan Tümünümüzün tuğan avalınır Giden gide gilip bağılırsın Kireklisin bar bir tabırsın İle belki bir garmunu
kaderini ilge kıyırek. Biz bit hazırlışa yıllar boyu oynamağın garmın tösülürek. Nice yıllar boyu oyun almağın tügülmişe falmaz tügül bir. Yaşamazke belki mümkündür ul, köysiz yaşav mümkün tügüldür. Kullarıma baban darımın alının, oynamışa olmaz bir olgaş. Ellerindeki sultanı canı da canı bulgan jırsızdır almaz. Oynavları indi kıyındırla, oynamazsa mümkün tügeldir. İllenişip köysiz bağlıdır asın, oynayık ele oynayık bugün bir. Oynavları inine kıyındırla, oynamazsa mümkün tügeldir. İllenişip köysiz bağlıdır asın, oynayık ele oynayık bugün bir. İllenişip köysiz bağlıdır asın, oynayık ele oynayık bugün bir. Oynayık ele oynayık bugün bir. Oynayık ele oynayık bugün bir. Kullarıma babat garımın alıdır. Тыңлағыз достар, Гүлнере Ғабдулла шиғырына жазған жырын, мұжиклар бізге бағышланған жыр «Язмыш жиле». Şul mizgilden мәңгелеккә калып, тик бәхетле мине итегез. Язмыш җиле әче әллә миңа күпме калды икән көтәсе. Тынычлыгы белән күңелемнең килә алдагы мәритәсе. Алтын минутлары китмәскә дип кирәк килегез. Шул мизгелдән мәңгелеккә калып, тик бәхетле мине итегез. Әй илаһым, ярдәменнән мине ташламасын диеп ышанам. Яңа көннең һәрбер иртәсендә җанда өмет тоеп уянам. Әй гомернең алтын минутлары китмәскә
deyip kirek illegez Şul mezgilden мәңгелеккә калып тик бәхетле мине итегез Ай гомернең алтын минутлары китмәскә дип кирәк илегез Шул мезгелдән мәңгелеккә калып тик бәхетле мине итегез Шул мезгелдән мәңгелеккә калып тик бәхетле мине итегез Тик бәхетле мине итегез Тик бәхетле безне итегез Рәхмәт достар, Алла бирса, бу җыр һичшиксез популяр җыр булачак һәм саны тыңлаганда ир-егетләр безнең өчен безгә багышлап язылган бу җыр дип тыңлагыз. Хатын-кызларга бик ошамаса да әлбәттә. Достар, ни әйтсәң дә барыбер һәрбер язылган җырда әлбәттә шушы безнең гүзәл хатын-кызларыбызның катнашы бик зур. Безнең менә шушы программабыз әзерләнгән иде 2000 елга бүләк теләкләр дип. Бездән әлбәттә Казанда куярбыз дип уйлаган идек яңа елга кадәр ноябрь, декабрь айларында. Әмма бит инде менә барып чыкмады. Без бер төрле уйлыйбыз, Ходай Тәгалә икенче төрле дип китереп куя дигәндәй. Соң булса да уң булсын, безнең инде бу программабыз 2000 елга аяк баскач сәхнәдә үзенең тормышын күрде дигәндәй. Хәзер яңгырайчак җыр шулай ук достар, өр-яңа җырларының берсе. Әле менә 2000 елларда яңа каршылыйсы яңа җырлар, яңа еллар бик күп булырлар. 2001, 2002, 2003. Ходай насыйп менә шушы яңа елларны каршылаганда сез безне дә исегезгә төшерерсез. Шушы җыр белән сәгать 12-гә якынлашып килгәндә шампанское шарапларын тутырып, инде бер-берегезгә матур яхшы теләкләр теләгәндә сез безне дә бәлкем исегезгә төшерерсез. Безнең теләкләребезне, безнең матур сүзләребезне, матур җырларыбызны. Нәкъ менә шушы сәгать телләре турында җыр тәкъдим итәм. Яңа җырым Сөембикә шигыренә. Сәгать телләре. Вакыт сырадым синнән Кем уйлаган шул минутта Яр буларсың дип иркәм Әй гомернең минутларын Сәгать телләре саный Вакытлар туктасалар да Бергә булырбыз җаный Әй гомернең минутларын Сәгать телләре саный Вакытлар туктасалар да Бергә булырбыз җаный Шушы сәгать телләре Синең белән усын иде Алдагы гомерләрем Әй гомернең минутларын Сәгать телләре саный Вакытлар туктасалар да Бергә булырбыз җаный Әй гомернең минутларын Сәгать телләре саный Вакытлар туктасалар да Бергә булырбыз җаный Чәчләргә чаллар керсә дә бергә булырбыз иркәм Әй гомернең минутларын Сәгать телләре саный Вакытлар туктасалар да Бергә булырбыз җаный Әй гомернең минутларын Сәгать телләре саный Вакытлар туктасалар да Бергә булырбыз җаный
Рәхмәт достар, бик зур рәхмәт. Шамасыз артыграк кыландык булган. Бүген транспорт яхшы, җирәшәкләр дип әбешәттеләр. Достар, Алла бирсә, үкенмәссез. Соңга калып, өйгә кайтып булмады дип икенче юлы бәлкем килмәслек булмасын инде. Концертыбызда шулай итеп матур гына җиренә, иң матур җир шул концертыбызның ахыры була инде. Һәрвакытта килеп җитте. Һәм яңадан һәрвакыттагыча традиция буенча сезгә изге сүзләребезне җиткерәсебез килә. Һәм шушы сүзләрне җиткереп ална мин яңадан сезнең яныңызга чакырып чыгарам үземнең бүгенге көндә иҗатташ дусларымны. Баянчыларыбыз инде менә һаман ярымда торалар, бер кая да китмәделәр һәм китмәсләр дә. Баянчыларыбыз Рамил Якупов, Актанашевский. Һәм Татарстанның татар халкының данлыклы баянчыларының берсе Максат Гомәров. Биючебез миңа җырларга бик нык ярдәм иткән биючебез Эльвира Гыйззатуллина. Кардәшләр төркеме Рөстәм белән Азат. Эстрадабызның якты йолдызы, популяр йолдызы Бәширә Насирова. Һәм әлбәттә, безнең эстрадабызның терәге, ак сакалы Сәлим Мифтахов. Концертыбызның тавыш операторы Эдгар Юсупов менә каршыгызда утыра. Татар эстрадасының иң популяр композиторы Зәфәр Хәйретдинов. Рәхмәт достар, бик зур рәхмәт. 2000нче елларда Ходай безне һаман шулай ешрак итеп очраштырсын иде, кавыштырсын иде. Исәнлек, саулык сезгә. Һәм кабат концерт залларында бергәләп очрашып, җырлашып утырырга Ходай насыйп итсен иде. Сау булыгыз.